ТНВның YouTube каналын хәзер 109 мең кеше күзәтеп бара. 1 июньдә язылучылар саны 100 меңгә җиткән. Шул уңайдан YouTube яңа гасыр каналын серебряная кнопка, ягъни көмеш төймә белән бүләкләде. Әлеге диплом Америкадан килеп иреште. Ул аудитория киңлеген күрсәтүче махсус статус, 4 еллык эш нәтиҗәсе. ТНВның русча программалары YouTube'ка 2017 елдан куела. Язылучылар Россиянең төрле төбәкләрендә, Беларусь, Казакстан, Германиядә дә яши. YouTube'та татарча тапшырулар да бар. Аларны ТНВ татарча бүлегенә кіріп қарарға мөмкин. Biz моңа 4 ел дәверендә килдек, хезмәт куйдык бик күп иттереп. Шуңа күрә бик тә шатландык бу хәбәр килгәч. Атнасына 100 видео теркәлеп барабыз. Безнең төп аудиториябыз ир кешеләр. Шуңа да безнең яңалыклар, вызов 112 дигән тапшырулар бик әйбәт киреп баралар, каралалар. Киләчәктә дә аудиториябыз үсер дип өметләнеп калабыз.